16 апрель көнне район Моделле балалар китапханасының Резида клубында әдәбият елына багышлап әзерләнгән Туган җирнең асыл сәйләне исеме астында Иштирәк авылы кызы, гомерен балалар тәрбияләүгә багышланган ветеран укытучы, Илһам әдәби музыкаль клубы рәисе, Балкыш әдәби берләшмәсе җитәкчесе, каләм иясе, гомумән районда абруй казанган Зәлифә апа Кашапованың Изге аманат китабының исем туе оештырылды. Зәлифә Кашапованың бу балалар өчен тәгаенләнеп язылган беренче китабы. Әлеге шигырьләр җыентыгында гаиләгә, мәктәп һәм укучылар тормышына, табигатькә, ел мизгелләренә багышланган әсәрләре, халкыбызның гореф-гадәтләренә, әкият легендаларына таянып язылган Баш бүре, Өч батыр дигән риваятләре урын алган. Китап 2013 елда Уфада Зәйнәп Биишева исемендәге Башкортстан китап нәшриятендә басылган. Тышкы һәм эчке ягыда матур бизәлеше белән аерылып тора. Чарада әлеге китапка кертелгән бихисап шигырьләрен югары Яркәйнең Тәлгать Рахманов исемендәге 1 санлы гимназияның Иштирәк төп һәм балалар сәнгать мәктәбе укучылары, укытучылары сәнгатьле итеп сөйләп, шигырьләренә язылган җырларын район мәдәният бүлеге һәм балалар китапханасы хезмәткәрләре җырлап ишеттерде. Зәлифә апа Кашапованы иҗат бәйрәме белән Балкыш әдәби берләшмәсе әгъзалары, тормыш иптәше, балалары, оныклары тәбрикләде. Чараны җанлы һәм эчтәлекле итеп китапханәче Фәнисе Әхмәтҗанова алып барды. Әлеге күркәм кичәнең тулырак вариантын алдагы чыгарылышларда әдәбият рубрикасында күрсәтербез. Айгөл Муллаянова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.